Шламгалыннан 8-нче сыйныф укучысы Рузалия Якупова «Су анасы» поэмасын башкара. Су анасы Габдулла Тукай сүзләре. Жейкене, ісі хавада, мин суда, кыйнам, езем, чечретем, уйным, чумам, башым белән суны сізем. Шулры өсчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаят бер сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, йөреп чыктым судан, тиз-тиз киендем эз башым. Куркам өзем әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Кемгә каршы ялтырыйдыр, кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра, тузгыган сачин тарак. Тында алмыйча торам, куркып кына, тешне кысып, шул яр буендагы куе агачларга пысып. Сачларын үргәч тарап, сикерде төште суга ул, чумды да китте, тәмам юк булды шунда күздән ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кирдем басмага. Җен оныткан ахры, калган тарагы басмадам. Ягымда hiç кеше юклыгын белдем дә мин, чаптым авылга, таракны тиз генә элдем дә мин. Күрмимен алны вә артны, ичабам мин, ичабам, ашыгам, тирлим, пешәм һәм кып-кызыл утта янам. Бер заманны әйләнеп баккан идем артка таба. Ах, харапеш, су анасы да минем арттан чаба. Кычкырадыр, качма, качма, тукта, тукта, икарак, ни каласың син аны, ул бит минем алтын тарак. Мин качамдыр, ул куадыр, мин качам. Шул кадәрле кыртыныч, hiç бер кеше ичмасам. Шул рәвешчә чабышып җиттек авылга бер вакыт, су анасын куаларга күтәрелде барча эт. Вауда, вауда, хауда, хау, бер туктамый этләр әрә. Су анасы куркып этләрдән кирегә йөгерәм. Инде эз җайланды, куркудан тынычландым дидем. Явыз карчык, тараңнан кыры калдың дидем. Үйгә кайттым да, әни, алтын тарак таптым дидем. Сусадым, ардым, әни, мин бик озак чаптым дидем. Силәгәчтем кыйсаны, алды тарагымны әни. Курка үзе алса да, уйлы иченнән әллә ни. Ярый, хуш, батты кояш, йокларга ятым кич белән. Иче туган иде кичке һава хушиз белән. Юрган астында йокыга китми ятам мин һаман. Шык та шык, кемдер тәрәзәгә чиртә бер заман. Мин ятам рәхәт кенә, тырмыйм да, кузгалмыйм әле. Бу тавышка сискәнеп торган йокысыннан әни. Кем бар? Ни булды? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә барсың төнлә берлән? Ипычагым кергери. Су анасы мин, китер, кайда минем алтын тарак? Бир, баяк көндез алып качты синең углың карак. Төшкән айның шүләсе, мин юрган астыннан карыйм. Калтырыйм, куркам, Ходай дим, инде мин кайда барыйм? Җитезлексез шык та шык, безнең тәрәзәне кага. Ул кытычкыч сәчләреннән чишмә төсле су ага. Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка тиз куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан кытылгачтым,
Тынычлангач әни, еріштісің мені. Мен де шуннан берле аңды ішке қоймай башладым. Есі yok deyip, әйберлерге тиемей башладым.